Аксумлинка елгасы Якушкина авылының уртасыннан ага. Артык тирән булмаса да су тиз күтәрелә һәм ярларына чыгып тирәякны басып китә. Шуңа да без тиз күтәрелсен өчен биредә әти бабайлардан калган ысулны кулланалар. Боз өстенә агач киле сибәләр. Бу коралту методы дип нитәбез инде. Бу безнең элекке әтиләр эшләгәндек күпер кырларына сибәйделәр. Бозны тизрәк җылытып, бозны бата торганнар. Баштан распиловка дигән әйбер бар. Мин әтидән беләм инде, әти күперләрне шулай кистерә, анысын күмерләр сиптерә. Теге күперләрне саклап калыр өчен, нитәр өчен, тизрәк бозлар китсен дип. Без дә шушы методны кулланабыз. Менә кызлар безнең килләрне күмерләрне җыеп куялар да, хәзер вакытта сибәбез. Боз күпер янында тизрәк җылына, тизрәк батыла, затор булмый инде. Җирлеккә караган Саллакай авылын Чирмешән, Якушкина авылын Аксумлинка елгалары бөлеп ага. Авыл җирлеге башлыгы Хасибулла Хамидуллин сөйләвенә караганда, көчле су ташу 2005 елда булган. Ул чагында халык бик күп зыян күргән. Хәзер исә язгы ташуга алдан әзерләнәләр, чаралар күп төрле. Җирлектә яшәүчеләр бердән булып көл сибәргә чыкса, икенчеләре күпер төбендәге баганага сызып билге ясый. Шуның ярдәмендә суның күпмегә күтәрелгәнен билгеләп торачаклар. Буалар ашылган, халык белән эш алып барылган. Бөтен халык белә. Беренче сигнал буенча барсы да чыгарга тиешләр. Урыннар билгеләнгән. Сыерларын инде без җәйге лагерьга Якушкага күчерәбез. Халык өчен дә Салдакай мәктәбен хәзерләп куябыз. Транспортлар билгеләнгән, җаваплы кешеләр куелган. Комиссия утырышы үткәрдек, планнар төзедек. Бөтен халык үзенең нәрсә эшләячәген белә. Алексеевскида Мостовик җәмгыяте дә авыл уртасында куелган торбаларны чистарту белән мәшгуль. Боз тыгылу булмасын өчен авыл башындагы плотина янында буганы көздән үк ачып куйганнар. Авыл җирлегенең үз тракторы ярдәмендә дамбаны ныгыту бара. Су ташу үткәч күлне буып куялар. Булай эшләмәгәндә җәй көнендә күлдә су калмый. Без бүгенге секингә суны җибәреп куйдык. Минимальный уровеньгә төшердек инде. Ничек требуется. Алар соң 4 буганы ачып куйдык. Сулар тизрәк китсен дип, су киткәндә бит инде бер яктан җыртларны су басмаса, икенче яктан елганы чистарта. Шуның өчен без алданрак ачып куябыз. Сулар китеп беткәч тизгә томалап куябыз. Абрыскин авылында яшәүче Валерий Миронов йорты елга буенда ук. Элек су ташуларны борчылып көтсәк, хәзер чаралар алдан күрелгәнлектән курыкмыйбыз ди ул. Биредә авыл халкы бердән булып елга кырыендагы агачларны кисәргә чыккан. Все пруды открыли. Сейчас обрубаем. Барлык буаларны ачтылар. Хәзер ботакларны кисәбез. Шулай эшләмәсәк, чүп-чәр җыелачак. Су тула күлгә, мунчаларга кадәр җитә. Шимбә көнне өмә оештыралар, халык күп булачак. Много будет здесь. Якушкина авыл җирлегенә караган Абрыскина авылында бүгенге көндә 88 хуҗалык исәпләнә. Биредә пенсионерлар да эшли алучы халык та яши. Язгы ташуга инде җирлектә эшләр башланган. Шимбә көнендә исә биредә өмәләр дә оештырылачак. Районда да язгы ташуга әзерлек башланды. Бүгенге көнгә чаралар планы төзелгән. Начало прохождения паводка периода Нурлат районында язгы ташу вакыты апрельнең 1-10 көнлегендә башланачак дип фаразлана. Су басу зонасына 7 трак пункт керә. Булар Киекле, Заречный, Мамык, Тернәс, Яктыкүл, Кышытканны, Якушкина авыллары. 165 йорт, 443 кеше исәпләнә. Автомобиль һәм тимер юллар социаль куркыныч объектларга керми. Язгы ташу вакытында 8 гидропостлар җәлеп ителәчәк. Аларда тәүлегенә 2 тапкыр суның күтәрелеше контроль булачак. Иртәнге сәгать 8-дә һәм кичке сәгать 4-тә. Барлык мәгълүматларда тиешле урыннарга җиткерелеп торылачак. Әлегә һава температурасы салкын торса да, кояш көннән-көн ныграк карый. Табигатьне белеп булмый, кинәт җылытуы ихтимал. Шуңа да сак һәм уяу булып тору кем ошауламый.